Şunu bilегез, менә бу Бөтен дөнья татар конгрессының бинасы сезнең өчен аның ишекләре һәрвакыт ачык. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров татар яшьләрен әнә шулай сәламләп каршы ала. Кунакларга ул конгресс эшчәнлеге хакында сөйләде. Август аенда милләт җыенында кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясе белән дә таныштырды. Татарлар гамәл стратегиясын гамәлгә ашырган вакытта да татар яшьләренең бу эштә роле һәм менә сезнең һәрберегездә дә менә үзегезнең милләтпәрвәр, милли җанлы, татар җанлы булуыгыз белән әлеге эштә актив катнашуыгыз турында әйтелә. Стратегия юнәлешләре белән яшьләр хәзер буш вакытта таныша ала. Ике телдә чыгарылган җыентык аларның һәрберсенә бүләк ителде. Казанга килгән кызлар, егетләр актив тормыш алып баручылар. Табиб һөнәрен үзләштерүче Илина да шундыйларның берсе. Мәктәптә укыганда ук татар теле буенча олимпиадаларда катнашкан, үзе шигырьләр яза. Очрашуда да иҗаты белән таныштырды. Газиз телем, газапларны үткән, бирешмәгән усал җилләргә онытмадык сине бер вакытта. Булсак та без ерак җирләрдә. Әни миңа аны бүләк итте. Телем бетмәс туган илемдә. Туган телем минем өчен газиз. Җырлар җырлык татар телендә. Миллилек миңа әниемнән күчте, ул Башкортстанның атказанган укытучысы. Biz гаиләдә 3 кыз. Ул барыбызга да безнең татар телен яратырга өйрәтә, мәктәптә дә барсында. Аның бүтән укучылары да республикада да, Казанда да халыкара олимпиадалар җиңүчесе. Мин үзем дә 5нче халыкара олимпиада җиңүчесе татар теленнән. Башкортстан дәүләт педагогия университетында белем алучы Алмаз Хәлиуллин киләчәктә тарихчы булырга җыена. Татар халкының үткәне белән кызыксынуым дәү әниемнең тәрбиясе ди ул. Минем әбием Дәүләт Хәйрахман кызы, хәзер инде кызы шакашы мәрхүмә. Мин балчыктан шундый киңәшләр биреп, татар кызга өйлән дип ансы инде элеке укыган китапларын сакланган дини китаплар белән аның бабасыннан килгән китаплары бездә саклана. Очрашуга җыелган яшьләр татар һәм башкорт әдәбиятын ярата булып чыкты. Берсен-берсе уздырып, әдипләребезнең шигырьләрен сөйләделәр. Атлантида булды микән чынлап? Тыңга бирми сорау һич кенә. Әллә кайдан ерак-ераклардан хәлакәтле бер моң ишетелә. Кинәт юкка чыккан бөтен кыйтга, тау дулкыннар күккә ашканнар. Бер мизгелдә илләр, шәһәрләрне, һәйкәлләрне сулар басканнар. Океан упкан кебек атлан җирен. Дәүләтләрне монда җир упкан. Дәште Кыпчак, Болгар, Алтын Урда бер-берсенең тамырын корыткан. Юлларында бәхет күп очрады. Тик берсе дә түгел минеке. Юл чатында әнә көтеп торган ул аныкы яки синеке. Ә минеке, бәлки мине көтеп, мине таба алмыйча кайгыра. Ул бәхетсез икән, мин бәхетсез. Мин табарга тиеш, табарга. Менә аларның Казанга шушы сәяхәтләре һәм Казанда менә безнең татар яшьләренең бер-берсенә һәм Башкортстаннан укучы студентларыбызның бер-берсе белән аралашуы һәм менә социаль челтәрдә, җанлы рәвештә һәрвакыт бу элемтәләрне булдыру майданын бүгенге көндә күз аллап бу сәяхәтне оештырдык. Әлбәттә, ул эш дәвамлы булачак. Күрүебезчә, яшьләр арасында бүген Уфадан Башкортстаннан Казанга килүче яшьләр арасында Казанда бер тапкыр булмаган кешеләр дә байтак кына. Шуңа күрә әлбәттә аларның кәефләре бәйрәмчә дияргә мөмкин. Алар бик сөенеп, шатланып килделәр мәркәзебез Казанга, татарларның үзәге булган Казанга рәхәтләнеп килделәр. Егетләр һәм кызлар өчен Казанда тарихи урыннар буенча сәяхәт оештырылды. Татар конгрессындагы матур очрашуны фотосурәт искә төшереп торачак. Энҗи Шәһиддинова, Рафит Муллаянов, Татарлар.